Башкорт дәүләт аграр университетында бүген ветеринария өлкәһендәге абруйлы галим профессор Әлфия Андреевна күркәм юбилей менән тәбрикләнделәр. Уку йортының төп китапханаһында галимәнең хезмәтләреннән торган күргәзмә оештырылды. Тантанала катнашучылар эшһөяр, һәләтле, төпле фән эшмәкәренә күңел түреннән сыккан иң изге теләкләрен yetkерде. Галимәнең гыйльми хезмәтләре лә иң югары баһага лаек. Улар юбилей уңайнан сыгарылган. 100 биттән торган калын библиографик белешмәгә тупланган. Мен ветеринарный специалистлар 4-нче булуны тотам, үзебезнең гаилә буенча үземнең профессиямне бик яратам, үземнең эшем белән бик канәгатьмен. Профессор Әлфия Андреева Россия Федерациясының югары белем бирү өлкәһендә киң танылу яулаган шәхес. Уның җитәкчелегендә 2 кандидатлык диссертация якланган. Аспиранттар менән дә әүдем фәнни эш алып бара. Быелдан диссертация советы рәисе йөгендә тартасак. 35 ел дәвамында авыл хуҗалыгы тармагына югары кимәлле белгечләр әзерләүче галимнең хезмәте Башкортостандың дәүләт ветеринария идаралыгының махсус медалы белән баһаланды. Әлфия Васильевна олақ елдар болған өзінің тұрмышын, язмышын ол ветеринар службаны республика Башқұртстан түгел, бүтін Россия Федерациясына өстеруге зор йогынты яхан галимдардың бірі. Бүгінгі күндері ол өзінің білімдерін, өзінің уйлары менен яш специалисттарға да өзінің білімдерін бирә. Әлфия Васильевна ол элек-электән біз аны беләбез, ул тырыш кеше, андый кешеләр бик күп түгел. Бездә дә шундый укытучылар була икән, яш специалистлар килмәенсә, киләсәктә республикабыздың ветеринар яктан үсешен күрү күз алдында көтелмәй. Менә шундый кешеләр эшләй икән, безнең киләсәгебез бар.